Язмышларны үзгәртергә мөмкинлек булса, үзгәртер идеңме дигән бер сорауга акыл иясенең шундый җавабы булган. Ул очракта миңа үземнең генә түгел, бөтен дөньяны үзгәртергә туры килер иде дигән. Шуннан да шулай, чөнки без язмыш дигәндә үзебезнең язмышлыгына күз алдына тотабыз. Безнең язмышыбыз кешеләр язмышы белән, ир язмышы белән, халык язмышы белән бик тыгыз бәйләнгән. Менә бүгенге әңгәмәбездә чакырган кунагыбызның да язмышы ул үзенеке генә түгел. Аның язмышы ул халык язмышы белән бәйле. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген язмыш тапшыруының кунагы, бүген безнең Канафидә, Татарстанның халык, Россиянең ат казанган артисты Кәрим Чөнчүрин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының әйдәп баручы актерларның берсе Зөфәр әфәнде Харисов. Исәнмесез, Зөфәр әфәнде? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам. Бик шатбыз сезне үзебездә кунакта күрүебезгә. Зөфәр абый, менә чыннан да ничек уйлыйсыз сез? Менә тапшыру башында әйткән фикеремә карата. Фикерегез сезнең? Уйланып утырдым, чыннан да кешенең язмышы ул Аллаһ Тәгалә язган инде дәфтәргә. Гамәл дәфтәренә күрәчәгебезне. Шуңа күрә, ләкин без аны үзгәртә алабыз. Хәләлгәме, харамгамы тарталабыз. Аны эшләмичә шушы булырга тиешлене акылыбыз белән уйлап, яхшы юлга үзгәртеп, яхшы юнәлештән китеп, Аллаһ Тәгалә кушканны үтәп, яшәп, кайбер әйберләрне без язмышыбызда үзгәртә алабыз диелгән. Аннан соң Амар Хәйямның да, әгәр дә шулай дип башлаганын белсәм, карап килгән булырым китабын. Амар Хәйямның bir rıbağında әйтелгән, син безгә гөнаһларыбызны язгансың, Аллаһ Раббыбыз. Һәм шул гөнаһларны нигә кыласыз дип, тагын үзең үк безне битәрлисең дә диелгән бер шундый фикер. Шулай инде язмышка язылган, әлбәттә без җәмгыятьтә яшәп, үзебез генә бер калпак астында яши алмыйбыз. Без адам балалары кешелек дөньясында кешеләр белән җәмгыятьтә яшибез. Шуңа күрә безнең үзгәрүбез, язмышыбыз әлбәттә милләтебез язмышы белән тыгыз бәйләнгән. Сезнеке бигрәк тә, Зөфәр әфәнде, чыннан да. Менә татар милләтенә, татар сәнгатенә Зөфәр Харисов дигән шәхесне кайсы төбәк бирде икән? Кайсы яклансыз? Мин искиткеч гүзәл табигатьле, урманлы, күлле, томбойлыклы күлләрле республикабыздагы иң узын елгаларның берсе Ак буенда шифа чишмәләре аккан, фонтаннан сулар бәргән Мөслим районы Түбән Табын авылыннан. Исеме дә Табын бит. Әтием Назим, әнием Әнвәрә. Гаиләсендә мин 5нче бала булып дөньяга килгәнмен. Миннән соң 10 ел үткәч энем туды тагын. Без 5 ир бала, бер кыз бала. Мин 5нчесе. Алай икән. Шунда туып үскәнмен. Менә сезнең балачагыз бәхетле балачак булдымы? Мин үземә калса, мин бик бәхетле балачак. Хәер, мин хәтерлим әле менә бик күп авырганымны, бик шатлык булганмын. Бер дә тик тормый идем. Анда барма дисәләр дә мин анда бара идем. Чөнки шул вакыттан ук минем мөгаен үз маңгаем белән анда багана бар икәнен беләсем килгәнмен. Чөнки әнкәй мәрхүм әйтә торган иде. Нәрсә генә әйтсәң дә, ул инде бераз катырак иде. Шукындырсаң да аңламый инде адәм баласы үз башы белән барып бәрелмичә дип әйтә иде. Анда багана барма бәреләсең дип, нинди багана дип барганда шап итеп баганага бәреләсең, багана бар икән. Монда шулай. Шуңа күрә һәр нәрсәгә үз акылың белән киләсең. Без Найла белән апам инде миннән bir яшькә генә өлкәнрәк. Без инде бергә үстек аның белән. Бер сәкедә йоклап, бер караватны да мин куарат дигәнмен әле. Чөнки нигәдер бездән яшереп куйган булганнардыр инде бәлки чагында. Теге тәрзәнең өстенә куйган булганнар көнбагыш. Әнкәйләрнең кавараты янында гына. Шунда апа менгәндә теге каваратның ниенә басып инде башына. Башы да төшмәй,
Қоям енді ашайын деп түртіп түсіргенмін дегені. Балисқа барғаштырылар екен, қоянжа апайым кауарат башынан жығылып етіп түсірді деп айтады шының шекелді. Ойынлар, классташлар, мектеп еллары, олар менің бик хәтерімдә рәхәт булып истә калганнар. Бәлкем ул әйтәләр бит әле. Ул шырны түгел, ә менә шул вакытта кичергән ниндидер бер тәэсирләр, хисләр сагындыра диләр. Менә әлбәттә шулай. Әлбәттә шулай. Шыр дип ул вакытта шыр турында уйланылмаган иде ул. Шырның яши генә уйныйсың бит шырның шыр икәнен. Ул вакытта менә бүген хәзер бар. Ипи пешеп чыккан. Илемишкә тәгәрәткән бәрәңге маргарин белән ашыйсың. Аның тәмлелеге, аның исе, әнкәй пешергән күмәч, ул табада пешкән әчегә баскан коймак, ул бәрәңге душмаклары, ул кыстыбыйлар. Алар бит менә шуларның исе белән аннары андагы пишән чагулар атка утырып төшәләр иде. Без дә шунда ярып төшә идек, чөнки анда зур казанда аш пешә иде. Шундый бармак җуанлыгы макароннар салып, аның тәмлелеге әлдә менә авызымда тора. Менә шул рәхәтлекләр, шул балачакның рәхәтлеге бәлкем шулар сагындырадыр. Шул вакытта кичергән хисләр. Тәэсирләр сагындыра, әлбәттә шулай, әлбәттә. Сезнең әнигез кырысрак идеме? Нәрсә сөйләп акырын, әнигез суга әйләндерде дигәч, кырысрак булгандыр кебек кызылы. Безнең кырысрак, чөнки ул гәүдәгә дә таза иде. Мәрхүм әкәем шундый гәүдәле, таза, бәдәнле хатын иде әниебез. Әтиебез бәлки гәүдәле иде. Ул инде бу Шиләбәдә бухгалтер курслары укып бетереп, армиядан кайткач, алар инде 47нче елда өйләнешкәннәр. Шуннан соң әти инде башта бухгалтер, аннан баш бухгалтер булып, счетчиклар булып эшләде. Әти интеллигент иде инде әти. Әтиемнең әтисе указлы мулла булган. Ләкин аны да сөрмәгәннәр, күрәсең инде эш хезмәттә булган, байлыклары булмаган. Шулай да üst asты taş, üstü ağaç yurtның üstün sötüp alıp gitkenler, Jiridenli Padvalda yaşaganlar enkey aytaydı. Min köyge çıkkanda şol Jiridenli Padvalda yaşaylar idi. Koynatay bilen koynanın bik yaratıp siliyler alarını da. Mina şol ağaçını enkey juan başından tutadır yetkey. İşke başından tutup kütereler idi. Şu an ki teredir indi. Heyde atlayın dedem ayağını. Oldu edem dişlerler irlerin. Keler ettiğini. Etki şu biz kisken, abiler kisken yargan utanlarını indi. Kuluna şu abid evetke koytkan vakitte kuluna bir yelek imiş işlemedi. Kuluna bir yelek yiyip şunu yiyip her birisini şu kişi bilen tigizlep şunda bir akurat kişiydi indi. Siz kimga yaşagın? Bilmeyim men. Siz akkuratist degach, men şektirmana sizni atingizga shotam nishar. Ne ol yaktan atiga şaganmandır. Bizni pişen çavarga da, utun kiserge de, urmanda utun kiserge de enkey üretti. Şalgılarında enkey yanışlap biredi. Çünkü eti baş buhalter anın vakti yok. Enkey vadi kalhoşçu, şergi irin baş buhalter deyip durmadılar. Bireleri şergitler çıkıntını da bireleri zey boyu şehirden qaytkan balalar ıqtasu kıyınalar, kızınıp yatalar. Biz apa bilen abiler bilen şu şehir gittar çıgındır, işkerteydik. El iş kişiden kalmasın, kişiden eyvet bulsun deyip vınpıl bireleri şunun için brendtiklep nersege gerek bu halinde ol. Yok kadar çık, ketmen bilen bergelerde çık. Yok mana şunday. Şolay üretilgen. Şolay üretken, tertipke üretkenler. Senin iş артыннан kişi süzeytirlik bulmasın diye ürettiler. Şuna göre min hazır işimde de mina rejissör kışkırmaslık etip, mina kişi söz etmeslik etip, benim kimçiligimni tapmaslık etip işlerge tırışam min. Jirine jetkirip işlerge tırışam işimni. Terbiyem şunday. Şundan da şulay ol balaşak Тулы гаиләдә ул вакытта ашарыңа булса, кияреңә булса, тагын башка мәшәкать юк бит инде. Иң зур мәшәкать әни кушкан эш.
Аны эшләсәң, инде син иректә шулай бит. Мин балачакта, әлхәмдулиллаһ, шөкер бар иде, ашарга да бар иде. Кеше чабата кигәндә, Назиф абый, олабыем чабата да кигән. Мин чабата кимәдем инде. Кеше чабата кигәндә без галуш кидек, кеше галуш килгәндә без сандали кибестек. Әлхәмдулиллаһ, шөкер, ансы зарланмыйм. Шул нисбәттән менә ни мислек якташлык группасында безнең WhatsApp'та бер группабыз бар. Бер Рүзәл Минхаҗев дигән Мәтрәй авылында яшәүче, шунда эшмәкәр инде ул. Гел шигырь яза ул, таң алдыннан яза ул шигырьләрен. Шул шигырьне укып китәм. Менә шушы минем балачагыма туры килә торгандыр бу мөгаен. Тормыш сигән гади авылдан без, берләшкәндә көчле давылдан без, шәхес булып монда табылган без, шушы җиргә мәңге табынган без. Тәүге тапкыр канат кагынганбыз, бәхет эзләп җирдә казынганбыз, казык булып монда кагылганбыз, читкә китеп күпме кагылганбыз, сүнмәс учак булып кабынганбыз, туры юллар эзләп абынганбыз, дөньябызга никтер ябылганбыз, гомер утларында ягылганбыз, җир җимертеп эшләп арыганбыз, назлы сүзгә сусап тарыганбыз, Дуслар өчен бишкә ярылганбыз, кешелекне üzелеп сагынганбыз. Матур яшәргә дип алынганбыз, кара фикерләрдән арынганбыз, кеше булып тудык, карыннан без, шөкер итеп яшик, барыннан без. Карал бик матур сүзләр. Искиттис. Мәгънәсе шуннан да бик тирән. Һәр сүзендә, һәр җөмләсендә бик тирән мәгънә ята. Шушы җирдә минем халәтемә, җенемә туры килә торган шигырьләр. Эфирдә язмыш тапшыру. Бүген безнең кунагыбыз Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты, Тинчурин театры актеры Зөфәр әфәнде Харисов. Зөфәр абыйның бала чагына сәяхәт ясадык әле. Менә сезнең хәзер карыйм күзләрегезгә, шундый бер тәгәр моңсулык сарып алды күзләрегезнең. Чөнки скетчердің барысында казып чыгардың. Сагыну бит. Сагыну. Менә шуннан да сагыну. Мин кил туган ягымны, табынны гел сагынып яшәдем. Балачактан бирле. Чөнки 8нче классны бетергәч, театральный училищега уйладым килергә. Театр училищесының коридорында 15 минут басып тордым да, исемә төште бит авылым. Әнкәй. Менә тотындым җыларга, чыктым троллейбус артыннан йөреп, шулай итеп 4 көн йөреп, 15 минут театр училищесында басып торып, 4 көн йөреп, авылга бер кояда бармыйм яңадан диеп, кайткан идем авылга. Аннан соң 10нчы классны бетергәч, Мәдәният сәнгать институтына кирдем дә, ел буе телефон бар иде. Әнкәй кайтам, мин укымыйм, сагындым, мин чыгый алмыйм дип. Менә кайтырым мин сиңа диде әнкәй. Әкәм шулай итеп сагынып яшәйм. Нигәдер сагыну хисе көчле бирелгән. Ал артист кеше хисле булмаса, ул уйный алмыйдыр, анда хисләр бит, образлар тудыр өчен. Усалда булырга кирәк, ягымлыда булырга кирәк, хисле булырга кирәктер дип уйлыйм. Менә театр дип әйтегез, нәрсәдән алып сез трасс алып кына җибәрмәгәннәрдер бит инде сезне театр училищесына. Юк, мин үземне белә бергәннән бирле теге ничек артист буласы теләген куян туды дигән, мин ул теләкне белмим дә, мин шулай булырга тиеш кебек иде ул. Чөнки Бәләки чактан ук җырладым, җыр укытучысы. Аннан соң укытучылар бәйрәмгә спектакль куйганда үзләре белән ияртеп спектакль уйнаттылар. Аннан соң 8нче класста укыганда татар теле укытучысы килде, Фәридә, ул бийде, ул мине биергә өйрәтте. Без аның белән партнерлар булып биедек. Аннан соң ул вакытта теге смотр конкурсларга бару иде. Казанга килдек, хорда җырладым, биедем, укытучым белән парлы булып. Аннан соң 10нчы класста укыганда СССРның 50 еллыгына Мөслимнең академия хоры белән Мәскәүнең Кремльләр залында да чыгыш ясадык. Инде минем язмышым, мин бердән бер авыл баласыдыр мөгаен, балет артисты булырга хыялланган. Мин инде балачактан шушы юнәлешкә, сәнгать юнәлешенә фикерләгән
кеше Шул кайгырган кеше булгансың. Сагынуымны басып, җылавымны читкә куеп, шулай итеп алдылар. Шираздан Мухаммеджан улы Сарымсаков курсында укыдым. Аннан соң бер курсны бетергәчтен аспирантура бетереп Шәмси Закиров кайтты. Асия Хасановна Хайруллина, шу сәхнә теленнән укытучыларым искиткеч әйбәт иде. Менә шулай итеп зур сәнгать юлына кирип киттем мин. Аннары укып бетергәчтен күчмә театрга барган идем. Актерлык штаты юк диделәр. Режиссер ярдәмчесе булып тор. Аннан соң штат бушагач син алырбыз дип, юк, минем артист булып эшлисем килә дип. Шуннан киттем Әлмәткә. Гали Кәримов Хусәенов бер сүзсез алды. 12 августта эшли башлаган идем. 79 елның 25 майда 80 елның артистлар күтәреп военкомат капкасыннан кертеп куйдылар да хезмәт итәргә киттем. Ел ярым хезмәт иттем институттан соң. Хезмәт иткәндә дә дусларым 15 татар егете идек. Берсе генә урыс егете иде Саша. Татарстаннан тимер юлчылар гаскәрендә, инженерлар гаскәре инде ул. Красноярскида учениедә булдык. Сержантлар әзерләй торган Җәли хәзрәт белән бергә хезмәт иттем. Шулаймы? Алай икән. Менә Татарстан егетләре. Татарстан егетләре. Аннары кайткач инде турыдан-туры театрга. Аннан кайтышлый ук Казанга кирдем. Томашев тыңлады. Хәзер барса да гастрольдә январның 12-ләрендә килерсең диде. Январ башында килерсең диде инде. Шуннан соң авылга кайттым да күпмедер айда тулмады, килдем театрга. 12-се иде, 12 январ иде. 2-3 көн репетиция ясадылар да бара торган спектакльләргә. Туфан Миңнуллинның алай түгел булай ул спектаклендә дүрт кисәктән тора һәм Беларусь язучысы Макаёнокның Хыянәтче дигән спектакльләренә мине вотка кертеп, 2 спектакльгә шунда Помрижда булып, Бутафорда булып, 45 көнгә 2 көн уйнап, Мамадыштан башлап Төмәнгә хәтле гастрольгә җибәрделәр. Менә шулай саһоду кирип киттем. Күчмә театрга. Һәм ничә ел инде сез хәзер күчмә театрга? 40 ел. Субханаллах, 40 ел. 40 ел кеше тормышы белән яшим. Димәк, сезгә ошый бу тормыш? Ошый. Мин шул хәтле яратып эшлим эшемне. Эшем турында сөйләгәндә шулай күзләрем майланып китә, дәртләнеп китәм, яшисем килә башлый. Менә шушы 40 ел. Уш хәтле яратырга да кирәкмидер бәлки, ләкин менә нишлисең? Фидакарлык дип атала буны. Үз эшенә фанаты фидакарлык. Зөфәр абый, абый дигәнгә шуламы сезгә? Юк, миңа киресенчә рәхәт. Шулаймы? Ярар. Миңа да абый дип әйтү рәхәт. Зөфәр абый, менә шушы 40 ел дәврендә менә ниндидер булса тәнәфесләр булдымы? Чөнки һәр мин артистлар белән еш аралашам. Алар әйтәрләр, менә минем мәсәлән 3 ел тәнәфес булып алды, театрда рольләр булмый торды, үз ролемне таба алмадым, яисә режиссер мине күрмәде. Менә төрлечә сезнең шундый тәнәфесләр булдымы шушы 40 ел эчендә? Юк, тәнәфесләр булмады. Отпусклар булды да, больничныйга чыккан вакытлар булды. Андый тәнәфес булмады. Димәк, сез бәхетләрсез. Әле бик бәхетләрсез. Мин бик бәхетләрсез. Бердә укымым, күчмә театр мәктәбен үткәнне дә укымым, армиядә хезмәт иткән. Менә тормышымда үткән барлык этапларының берсеннән дә нәрсәгә кирәк инде бу дигән фикер калмый. Баштарак ул вакыйга булганчы нәрсәгә кирәк инде ул артист кешегә дигән фикер туа, ләкин менә шушыны үткәннән соң, шушыны яшәгәннән соң, өмернең шушы бер шырын яшәгәннән соң аңлыйсың, ул сине кеше булып формалашырга, ниндидер фикерен үзгәртергә, дөньяга карашыңны үзгәртә торган этаплар булып, һәрберсе бер этап булып синең тормышыңны, яшәүшеңне тагын да алгарак этәргә, тагын ниндидер планнар корырга, максатлар куярга этәргеш бирә торган этаплар алар һәрберсе дә. Бер нәрсә дә сез калмый тормышта. Кайбер вакытта әйткән сүз дә, эшләгән гамәл дә. Мин бик кызу идем баштарак. Теләсәң инде сүз әйтергә дә
mümkün idi, benim ağızdan işittirge mümkün idi. Çünkü artist hizmetinde şolardan tura. Psikologik yaptan, emosiyalardan ansız bulmay. Emosiyasız tanışkana artist bulup bulmay. Hislerden başka, yakınlığı hislerden başka. Elbette. Şuna göre mena bu terbiye indi, sabırlık, tanışlık, şol din bilen kileler ekrinne. O anı hatmeli namazı bilen güne sizmisin. O şolay ekrinne kile. Kimdir dinge mena akıl bilen kile diler, kimdir nindidir vakıga kaygı bilen, nindidir vakıga bilen dinge kirediler. Min bagayın şol akılım bilen kelgenmendir ekrinne. Anasın indi mena medresenin başlangıç kurslarına yürüp Kur'an okuy başlagaç bir gerekti. Elhamdülillah, şükür. Kur'an kitabını okuy başlagaç indi bir gerekti rahat. Irtemmisin bizim Müslüman dip sanagan kişi imanға келерге тиіштір. Imanға келерге тиіштір, çünkü bu bizning ota babalarımızdan Kıblabız bizning İslam dini. Kıblabız bizning İslam dini. Şulay. Менә шушы язмышыгызда сезнең менә теге иң шундый авыр булды дигән шундый үзгәртер идем шушы урынын дигән өлеш бармы? 50 yaşımda annem vefat buldu. Şu 50 yaşga jetkende başta ettiğim gitti ondan annem. Menin de ağır elbette, sözde yok. Ani bir gerek de, o mene o yıllar ötken sayın o hemen sağındıra. O hemen isketşe, hem min akalsam, min üzüm oylap duram, min az sözünü akıl bilen kabul ettim. Çünkü bir kimde mengelik değil, jirizinden kitemiz, bu büyük ağır elbette. Ama kilo, onu akıl bilen anlağı, yürek onu kabul etmeyi. Çünkü Allah saklasın. Ondan sonra indi enim gitti, onun uzakta durmayı, abiyim, ikinci abiyim, şöyle bakılıkla gitti. Yine şöyle bir atlarak buldu. Ağır buldu. Büyük ağır buldu elbette. Tuğanlarım bilen yoğaldı. Ne tuğanlarım bilen yaşav, tuğanlık hissi, bu büyük zor his. Bana Rizel'in tam bir şiiri var idi. Tuğanlık durumda. Hele şunu benim de hazırlayıp gelgen idim bana. Şunu sizde okup gideyim hele. Şolay büyük mağneli. Biz yaşkine olsa da 90 yaşlık ömür yaşayan babaylar gibi fikir yırta Rizel. Bəxit için baylıqına jetmey uңаш, akıl, uңganlık, öz-özüңni rahat tiyar için kirek eken жерде tuğanlık. Atlaganda yalgış bir abınsan, tiz yuvala zihin, uşların, faydasızga eylene başlasan, tiz yuvala yakın dostların. Мәхәббәткә артык ышанмасын, мөлкәт өчен шундук сатарлар, син йыгылып тайып китсен өчен юлларыңа пычрак атарлар. Тезләнмичә күтәрелә алсаң, уратыплар алыр куштаннар, яннарыңда булмасын вак җаннар, булсын бары күңел кушканнар. Тик шуны бел, бары туган гына бер кайчанда сине ташламас, авыр чакта сине бер калдырып, жеңіл шақта сия башламас. Урманнарда матур булып үсә, ныклы булса аның төпләре, тормыш сине ничек сынаса да, үзмә туганлыкның җепләрен. Шул? Туганнар иң kan bilen de can yağından da alır, in yakın kişiler. Nindigine ağır bulsa da, nindigine şatlık bulsa da şuna göre tuğanlar bilen bulurga kirek. İsen şaktalarının kadirlerini bilirge kirek. Elbette şöyle. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Эфирдә язмыш тапшыруы. Зифар Харисов белән бик матур гына сөйләшеп торабыз, тамашачыларыбыз да безнең белән. Зифар абый, туганнар турында сөйләштек, гаиләгез турында. Менә үзегезнең икенче йортыгызны, мәхәббәтегезне ничә яшьтә очраттыгыз? Кайда очраттыгыз?
Казанга килгәч, Казанда театрда эшли башлагач, 83 елда өйләнештек. Танышып бик озак йөрмәдек. Күңелемә керде, ошады. Минем кеше икәнен аңлаганмындыр инде. Бик сабыр, бик тыныч, холыклы, күп сүз сөйләми. 83 елда тормыш корып җибәрдек. Ләкин туйның икенче көнендә үк гастрольгә чыгарып җибәрделәр мине. Шул килеш калды. Өйләнештек тә инде, квартирага күчтек тә, квартирада бер үзен калдырып киттем гастрольгә. Шермишан якларына. Шулай минем тормышым инде күчмә театр заманында 12 айның 8 айы гастрольдә үтте инде. Анан кызыбыз Лейла туды, анан улыбыз Гадил туды. Аңа рәхмәт. Әгәр дә ул мине җибәреп ниндидер каршылыклар булса, эшләмисең театрда дип әйткән булса, шундый ультиматум куйган булса, әлбәттә мин тыныч күңел белән эшли алмас идем. Әлбәттә. Ул минем бик яхшы тылым, мине аңлап, миңа менә шушы яраткан эшемдә хезмәт итәргә, аның минем ирешкәннәремдә, минем эшләвемдә театрда хезмәт итүемә аның өлеше бик зур. Исеме ничек аның дип сөйләшәбез? Рушания. Рушания ханым. Рушания ханым. Каннар кайткач әйтер, тапшырма карагач исемен дә әйтмәдең син минем. Рушания ханым. Менә әйтәсез бит инде. Хәзер инде әлхәмдүлиллаһи шөкер оныкларыбыз бар. 38 ел бергә димәксез, әйме? 38 ел булам, 39 ел, 38 ел бергә, субханалла, тиздән 40 ел була. Аллаһы бирсә, исәнлектә бергә каршыларга юлсын. 40 еллыкларыбызда, 50 еллыкларыбызда иншалла шулай дип телибез. Менә 38 ел ул әйткәндә бик җиңел генә, ләкин монда инде шушы 38 елга барсы да кергәндә бергә җиңүләр дә, кайсыдыр урыннарда җиңелүләр дә, ул бергә бөтенесе дә бергә булган инде сезнең. Менә шу гаилә тормышында актерлар тарафыннан чыннан да ул мин әйтмим татар да гына дип һәм мен шушы профессия белән бераз гына җиңел-җилбәзәклекне бәйлиләр чыннан да. Чөнки мин үзем дә сахна кешесе буларак та мин сине шулайдыр дип уйлыйдым, булайдыр дип уйлыйдым диючеләр була. Менә нәрсәдән килә икән ул шушы актер профессиясе белән җилбәзәклекне бәйләү? Шулайдыр инде без бит сәхнәдә чыгып кочаклашабыз да, үбешәбез дә, мәхәббәт уйныйбыз. Мин бигрәк тә мәхәббәт геройларын уйнадым бик озак кына, 40 яшемә хәтле. Шуңа күрә хатын-кыз бит инде күрә барсында. Әлбәттә, булды инде көнләшүләре дә булгандыр. Сүздә юк. Ләкин сез сәбәп бирәдегезме? Юк. Тормышта мин андый сәбәп бирмәдем. Анасын үзгәртергә тырышырга кирәкми икән кешене. Менә яши шуны аңладым. Берничек тә үзгәртергә тырышырга кирәкми хулкын. Чөнки ул инде аның тормышның башыннан ук яшәеше белән әти-әнисеннән тәрбиясенә салынган аның тормышка карашы бары тик шул үсәгенә бара. Кеше үзгәрә, кире якларын әгәр дә адәм баласына акыл бирелгән бит шуның өчен. Акыл белән аңлап, шул начар якларын үзгәртеп, уңай якка гына үзгәрергә тырышып яшәсә, хисләр алар туалар да юкка чыгалар. Тормыш үзенең шүпрәкләре белән, табак савытлары белән, памперслары белән ул дәвам итә. Балаларның авырулары белән. Менә сез артист буларак, чөнки шул артист кеше инде менә әйтәм бит мин студентлар азат булырга, памперслардан, шүпрәкләрдән. Юк, нишләп? Ул бит ничек азат булырга тиеш булды? Аның баласын кем тәрбияли? Аның киләчәк баласын, аның киләчәген, дәвамын кем тәрбияли? Әти кеше памперстан азат булып кына баланы тәрбияләп булмый бит. Менә шулай шул. Мин ишеткәнем бар, миңа иҗат итәргә кирәк, миңа кирәк, миңа шартлар кирәк дигән әйберне ишеткәнем бар. Бу әлеге дә баягы вакытлы һәм үтә торган бер кешенең бер үзенчәлеге дип әйтим. Субъектив фикер инде. Субъектив фикер, ул үтә торган фикер. Ләкин ниндидер бер менә уңай эмоциялар кирәк.
Оңай эмоцияларын ул балалардан да алырга була бит. Балаларның көлүеннән дә, балавының уйнавыннан да. 40 ел мәхәббәт геройларын уйнадым дидегез әле, 40 яшькә хәтлегә бит. 40 яшькә хәтле. Менә мәхәббәт геройларыннан бабайларга күчкән чор ничек авыр булмадымы? Ничектер Мин бер көнне генә уйландым әле, хәзер бабайларны уйный башладың инде Фараби диде дә Ирек Хафизов. Шуннан да күңел гел яшь була икән ул. шулаймы? Бераз сәеррәк, чөнки теге Найлави китеп баргач, беренче Ихалмагачлар спектаклендә Салих бабайны бирделәр миңа. Зур яшьтәге кеше инде ул, Салих бабай, сугыш ветераны. Шуннан соң мин ак парикларда кидем инде, ниттем, бабай, Рәшнулла Галич әйтәсез, нишләп син бабай булып уйныйсың ди. Не надо играть, уйнама син ди, үзең булып яша дип. Мин теге адамнарында әйтеп, крәеврәк йөри башлаганым. Юк, ни в коем случае 70, 80, 90 яшьтә дә түз йөргән, сикереп йөргән бабайлар бар дип, шулай әйтеп, менә мине яшь бабай ясады. Әлбәттә, ул һәрбер кешенең үзеннән тора бит. Сез аны җиңел кабул иттегезме дип әйтәм, шушы. Әйе, җиңел кабул иттем, алай. Яшин җиткәч, инде кая барасың? Бабайларны уйнамыйча. Аннан соң өлкән артистлар да бетте бит инде театрда. Киттеләр. Бик күбесе соңгы арада бик күп югалтулар кичердек инде. Аларның рольләре дә калды инде миңа. Үземә дә хәзер бабайларны бирәләр. Чөнки яшем барган сайын. Ләкин үзеңне кеше үзең инде ничә яшьтә дип хис итә бит. Шулай. Әгәр дә мин авыру, мин үләм, бетәм дип йөри икән, ул нәкъ шулай була да. Әгәр мин яшим әле, авыртмый минем бер җиремдә, мин тормышны яратам, миңа яшәргә кирәк дип яшисең икән. Сәхнәдә дә шул ук. Сәхнә бит инде ул тормыштан алына. Без образларыбызны каян алабыз? Шул тормыштан күргән кешеләрне үзебезнең тормыштан чыгып, шуңа яраклаштырабыз бит. Үзебез корабыз сәхнә образында, сәхнә образының тормышын, яшәешен артист үзе кора. Сез тискәре образлар уйнадыгызмы? Ой, яратам. Шул хәтле яратам тискәре образларны. Менә сез шундый оңай кеше, шундый сездән шундый җылы энергетика бөркеләйме? Сез шундый яратам тискәре образларны. Билеп яратам. Нишләп алай? Белмим. Аларда рәхәт, аларда изләнү рәхәт. Анда да әле уңай якларын табалар, уңай булып чыга ул минем ягандай. Шәрәфи әйтә бит, мин нинди генә серьезный рольдә чыксам да миннән көләләр дип. Миннән дә шулай көлә нигәдер халык. Усал кешенең дә аның бит гомергә усал булмаган бит, аның да уңай якларын табасың шунда. Нәрсә сәбәбен табарга кирәк. Нәрсә аны сәбәпче булган? Нәрсә сәбәпче булган аның шулай тормыш үзгәрүенә, усаллануына, бәгырь катуына. Но үзеңнән китә алмыйсың инде, үзеңнең күңелең шулай булгач. Шулаймы? Ләкин мин үземне бик шундый гел елмаеп көлеп кенә тора торган кеше дип уйламыйм. Мин усаллансам, усаллана беләм. Шулаймы? Нәрсә сезнең ачуыгызны чыгарырга мөмкин? Минем ачуым чыгара әкренлек, ялкаулык, иренгәнлек, эшкә салкын карау. Менә шулар минем күбрәк ачуымны чыгара. Тырышмау. Җиңел карау. Җиңел карау, эшкә җиңел карау. Мин артык таләпчәндер. Мин менә приказ чыгып рольне бирсәләр, яки кинода булсынмы, яки берәр концертта булсынмы, алып барырга булсынмы, мин төн йокымны йокламыйм. Миңа өр-яңа баштан шул орлыкны салып, шуның белән яши башларга кирәк була. Кая вакытта әйтәм бит, йоклаганда да уянып китеп, нәкъ гел шуны уйлап ятасың, йоклый алмыйча. Нәрсәгә кирәк инде бу йокла инде дип әйтеп кенә йоклап булмый. Бу җаваплылык инде. Менә шулайдыр мөгаен. Шулайдыр. Ә кешеләрдә сез нинди сыйфатны өстен күрәсез, хөрмәт итәсез? Тыныч кешеләрне яратам. Үзегез әкрен кешеләрне яратмыйсыз, үзегез тыныч кешеләрне. Тыныч кешеләрне яратам.
Yok, при этом ул бит ялкау түгел. Ялкау түгел. Сүздә тора торган. Менә шул вакыт шундый булып тәле, талантлы, эш сөючән, ләкин шулай да тыныч булып кала торган кешеләрне. Шәпшеми торган. Менә шушы 40 ел сәхнәдә үткән, дистәләгән, йөзләгән образларга сез җан биргәнсез бит, җан өргәнсез. Арасында барбыр да менә иң яраткан, шуны яратып уйнаган образ аерып әйтә аласызмы? Аның беренчесе Аяз Абый Гыйләҗевнең Ефәк Валу кышта Әдхәм роле. Ул аны алкаш, анда да хатын аркасында алкашлыкка чыккан, бу әнисен картлар йортына китереп, шуннан ай сайын пенсия көнне акча сорарга килүче. Һәм бик яратып уйнадым мин аны. Бик озак уйнадым. Икенчесе Дамир Сиражиев куйган Аршим Малалан аскар роле. Бик яраттым оркестр белән. Мен ролигезне хәтерлим. Анасы менә Ител суака турында Ямгырчы бей. Аннан килеп соңрак һәм бик күңелле әсәр, бик озак бара алмады. Малиерның Галиҗанап Пурсаньяк шул хәтле буфанада комедия, шул хәтле яратып эшләдек. Шул хәтле искиткеч спектакль булды. Һәм инде соңгыларының берсе Нурмөхәммәд Хисамовның Рәшит Загидуллин куйган Юсуф Зөләйхасында Юсуфның әтисе Яқуб роле. Шул хәтле яратып уйнадым. Хәзер дә уйнар идем. Хәзер менә бигрәк тә җитлектем. Шул роль өчен. Шул роль өчен. Алар турып аңлыйсың, шулаймы? Әйе, шул турып. Хәзер булайрак уйнар идем. Булайрак уйнар идем. Чөнки роль инде ул теге тугандагы шикелле, кинодагы шикелле бер төргөн, ул синең белән яши, үсә, байыта, фикерең дә үзгәрә, фикерне дә үзгәртә, фикерен дә үзгәрә. Менә шулар сагындыра. Менә шундый тирән истәлекле ил язмышын, халык язмышын чагылдырган мәгънәле, фәлсәфи, тирән мәгънәле спектакльләр нисе килә. Ләкин кызганычка каршы, әле бүген көндә андый рольләр, андый әсәрләр репертуардаймы? Репертуарда юк. Бу сезне борчыймы? Борчый. Нык борчый. Нык ачуымны китерә. Менә ачуымны китергән әйбер шул. Сез инде менә 40 ел күчмә театрда, бу театрның язмышы өчен сез димәк турыдан туры борчыласыз, ул үзеңнеке. Әлбәттә Үзәктә бит инде ул теге кичә бүген генә килгән булсаң бер. Язмыш үзгәрде диеп, соңгы 2 елда бигрәк тә театрыбыз ниндидер бер эксперименталь спектакльләр куюга күбрәк басым ясый башлады. Шуңа күрә традициялар юк дисез. Традиция югала. Фарсиннардан, Гатавилардан, Халил абилардан, Ислам япалардан килгән, Марсель Җапаровлардан килгән, менә шул традиция. Заман үзгәрә инде. Заман үзгәрсә дә безнең театрның аның үзенә генә хас менә ниндидер бер халыкчанлыгы, җылылыгы, гаиләлеге бар. Менә шул югалмасын иде дип телим. Аны ул бик нык ярдәм итә, чөнки бер-берсен яраткан, мәхәббәт булган гаиләдә генә мәхәббәтле, яратулы балалар туа бит. Шуңа күрә менә бер-берсен хөрмәт итеп эшләгән, бер-берсен яраткан гаиләләрдә генә кайда анда дәвәни бар, дәвәти бар, әти бар, әни бар, абыйлар, апалар бар. Менә шул гаиләдә генә бала тәрбияләнеп үсә. Әбиләр, бабайлар йогынсы белән. Театрда да шул буыннар барсы да булырга тиеш. Дәвәниләр, дәвәтиләр, өлкән буын, урта буын, яшьләр булырга тиеш. Театрны мин гел гаилә белән чагыштырам. Шулай булырга тиеш. Соңгы арада дәвәти? Дәвәти инде, дәвәти. Телисеңме, теләмисеңме? Дәвәти. Өлкән буын. Фикерегезне белдердем соңгы арада. Юк. Менә соңгы арада бераз заман үзгәрде дип минде. Шулай булырга тиештер инде ул. Ләкин барыбер театр сәнгате бит ул менә бүген, менә хәзер туа.
Шуңа күрә аның менә бүгенгелеге хисләрнең чынлыгы югалмасын иде. Ниндидер теге пластик номерлар белән генә, ниндидер театр алымнарына гына күп агач булсын. Ниндидер фанер такта күл булсын минем өчен. Шуңа күрә менә тәнтүлегенә Тәслимә Халафин сценовкасында Нәбира Гыймәтдинованың утка чыккан күбәләген сәхнәләштердем мин режиссер буларак. Мин анда менә шулай булсын дидем. Декорацияда кую урында кую булсын дидем, йорт урында йорт булсын дидем. Абстракцияны яратмыйсыз? Бик генә бетермим. Әгәр дә ул менә бүгенге көн дә фәлсәфәле, тирән мәгънәле булса, әлбәттә мин аның белән килешәм, яратам. Акыллы фикер әйтә торган. Карап, нәрсә инде бу? Нәрсә әйтергә теләде икән моның белән? Бу спектакль белән нәрсә әйтергә теләдегез икән дигән фикер, ниндидер бер хис, ниндидер бер борчылу, ниндидер бер кайгыру, ниндидер бер уйлану тудырмый икән. Ул мине җылытмый. Аңлашылды. Ул бит бүгенге театрда да булырга тиеш. Адәм балаларының хисләре бүгендә бар бит. Әлбәттә. Нихәтле компьютерда утырсалар да, югалсалар да, алар шул роботлар булсалар да, аларның барыбер ниндидер хисләре булырга тиеш. Яшьләр Менә театрга шунысы куркыта шул. Менә шунысы куркыта. Хәзер укымыйлар. Студентлар да китап укымыйлар. Китап укымагачтын фикер йөртү югала. Фикер юк. Шуннан да китапны кулыңа тотып, шул образларга кирип, шулар булып, уйлау ул фикерләүне дә арттыра, фикер дә тудыра. Әлбәттә шулай. Яшьләр театрга йөриме? Игътибар иткәнегез бармы тамаша залына? Йөриләр. Монсы күңелле хәбәр. Бусы күңелле хәбәр. Шунсы куандыра йөриләр. Күбрәк мөгаен шул авылдан укырга килгән студентлардыр инде алар. Ничек кенә булмасын бәлки. Ничек кенә булмасын, алар барыбер яшьләр, алар безнең киләчәгебез. Әлбәттә. Алар шул шәһәрдә каласы интеллигенция бит инде ул. Әлбәттә шул. Тел мәсьәләсе дә бик борчый мине. Бик борчыла. Нинди, әлбәттә, сез югала дип борчыласызмы сез? Үсеш юк дисез. Менә шушы заман шулай диеп, мөхит шулай тудыра, егә бирә алмаслар дип, балаларын урысча укытырга экзамен бирәсе бар, егә бирәсе бар дип, рус мөхитендә тәрбияләргә омтылу. Менә бераз алар үзләре бәлкем мин татар диләрдер дә, ләкин татарча сөйләшмәгәч, алар татарча сөйләшмәгәч, ул бит инде бөтенлекне югалта, ул бер бөтен була алмый. Шулай. Телне белмәү. Ул ярты татар була. Миңа шул бөтенлек кирәк, камиллек кирәк. Әлбәттә, менә шушы урында Рүзәлнең тагын бер шигырен генә укып китәм, әгәр дә ачуланмасам. Юк, әлбәттә, ачуланмыйм. Раббым биргән зур бүләгем татар телем. Телем белән дөнья таныйм, алдым белем. Аның белән гомер сүрәм, күрәм көнем. Саф татарча сөйләшкәндә бәхетлемен. Үз телемдә аңлар мине хәтта ятлар. Тормыш күргән, илен сөйгән телен яклар. Әй матур да сөйләшә шул безнең яклар. Һәр милләткә горурланып яшәр чаклар. Синең белән хискә чумам, илһамланам, тыңлыйм җырлар, язам көйләр һәм моңланам. Гомер буе сиңа телем тугры калам. Татар булып яши алсын һәрбер балам. Алхамдулиллах. Афарин, Рүзәлгә бар бик афарин. Шуннан да. Шулай татар булып яши алсыннар иде безнең балаларыбыз, киләчәкләр, оныкларыбыз. Татар милләте горур милләт, сабыр милләт, сабыр итәбез шул. Бәлкем кайбер җирләрдә сабыр да итмәскә кирәктер. Бәлкем шаран ярып кычкырырга кирәктер. Үзеңнең барлыгыңны булырга тиешлегеңне дәлилләргә кирәктер. Бу безнең менталитеттер дип беләм. Кайсыдыр дәрәҗәдә бераз тыйнаклык, кайсыдыр дәрәҗәдә сабырлык, дәшми калу, ул безнең менталь үзенчәлектер дип уйлыйм. Дәшми калу бөтен чакта да кирәкле сыйфат микән? Менә ансына җавап бирә алмыйм. Шулай. Бәлкем үзеңнең барлыгыңны
кайбер җирдә кычкырып та, юк, һич кул белән түгел, ашу белән түгел, төшендереп, Тантаналы рәвештә, кирәктер. Барлыгыңны, берлегеңне һәм булырга тиешлегеңне дәлилләргә кирәктер. Чөнки Аллаһ Тәгалә безне шулай төрле-төрле итеп яраткан, төрле-төрле төстә итеп, төрле-төрле телдә итеп. Шуңа күрә безнең бу җирдә горур булып, үз телебез булып, үз дәүләтебез булып, үз милләтебез булып яшәргә хаклыбыз. Зөфәр абый, менә сезнең фикерләрегез белән килешми мөмкин түгел, чөнки чыннан да кайбер вакытта бәлкем тантаналы рәвештә, бәлкем тавышны бераз күтәребрәк үзебезнең барлыкны әйтергә, хукукларыбызны якларга кирәктер. Минем белән тамашачыларыбыз да килешәдер дип уйлыйм. Әңгәмәбез ахырына якынлаша, әлбәттә сезнең белән тагы да сөйләшергә мөмкин булыр иде. Сез бик тирән фикерле кеше һәм сезне тыңлау рәхәт. Тамашачылар да минем белән килешәдер. Менә шушы тамашачыларыбызга алар сезне бик сорадылар, инде чакырыгыз әле Зөфәр Харисовны дип. Нәрсә әйтер идегез тамашачыларыгызга? Теләкләрегез бәлкем бардыр инде, бу фәрман. Әлбәттә. Газиз милләттәшләрем, тамашачыларым, кардәшләрем, туганнарым, Аллаһ Раббыбыз безгә менә гомер биргән, сыналырга килгәнбез. Менә шушы гомердә дә үзебезне горур тотып, кем икәнебезне белеп, милләтебезне, нәселебезне, туганнарыбызны, якыннарыбызны, халкыбызны белеп, булганнарны шөкранә кылып, тыйганнарыннан тыелып, кушканнарын үтәп, шулай иманлы, хәерле, бәрәкәтле гомерләр кичерергә насыйп булсын барчагызга да. Менә бу афәтне дә, ширне дә сабырлык белән аңлап, төшенкелеккә бирелмичә узарга насыйп булсын барчабызга да. Киләчәктә дә шулай күрешеп, аралашып, сәламләшеп, хәл әхвәл алышып яшик. Мин сезне бик яратам. Рәхмәт. Тамашачылар да сезне бик яраталар. Ул инде ул театр залында да күренә, ул әлбәттә менә безгә килгән хатларда да күренә. Рәхмәт, шушы мәхәббәт уртак булсын. Ул мәхәббәт югалмасын, гомерле булсын. Чыннан да бу дөньяда яратып яшәү ул иң зур бәхеттер дип уйлыйм мин. Ул иреңнән яисә хатыныңнан гына түгел, гомумән җәмгыятьтә, гомумән мәхәббәттә яшәү, гармонияда яшәү ул бик зур мәртәбә. Шушы ук теләкләрне мин дә сезгә юллыйм, кушылам. Зөфәр абыйның теләкләренә гармонияда яшәгез, мәхәббәттә яшәгез. Бер генә көнегез дә мәхәббәтсез үтмәсен. Рәхмәт сезгә бу кичне безнең белән булганыгыз өчен. Рәхмәт сезгә Зөфәр абый вакыты булып килгәнегез өчен. Иншалла сезнең белән бер атнадан күрешербез. Исәнлектә очрашулар насыйп итсен. Амин.